Бина үзәнлегенә хаҗилар килүен дәвам итә. Әлеге коридорда, әлеге районда әйтик, әле кешеләр, хаҗилар килмәгән, күрәсез буш. Хәзер бераз гына аңлатып китәбез. Палаткалар безнең менә шулай күренә. Палаткалар бар 45 кешелек, 80 кешелек дә, бәлки зуррак палаткалар бардыр. Һәр палатка каршында менә шундый бочкалар тора. Без бу бочкаларны холодильник дип атыйбыз. Моның эчендә нәрсә? Ачып карасагыз, боз тутырылган һәм боз өстендә салкын сулар. Соклар да салалар. Палатканың эченә килгәндә, аның күренеше менә шулай. Игътибар итегез, якын шамында бәлки 60 кешелек, бәлки 80 кешелек урындыр. Сезнең бер урын, менә сезгә бер матрас, мендәр, өскә кабынырга, өскә ябынырга юрган. Менә шунда сез 5 көн буе яшәячәксез, иншалла. 8-дән алып 13-нә кадәр. Менә шундый вентиляторлар тора, кондиционерлар, нык егәрле көчле түгел, әмма дә ләкин тирләп пешмәскә, кызмаска тиешле температураны тәхмин итеп торырда алар ярдәм итәләр.